Дуслар, сәлам, минем исемем Сәйдә. Зу дөнья тапшыруы кунакка йөри башлый. Беренче итеп үземә чакырдым әле. Бүген мин сезне балыкларым белән таныштырырмын. Кибеткә кергәч, мин бу балыкларны күрдем. Һәм минем аларны аласы килде. Әтием белән әнием миңа аларны сатып алдылар. Башта миңа менә бу сары балыкларны алдылар. Анарысын миңа кызыл калфакларны бүләк иткәннәр иде. Мин менә бу арысларны күргәч, минем аны аласы килде. Һәм әти белән әнием миңа аны сатып алдылар. Менә бу зур аквариумда минем бүген 20-гә якын балыгым бар. Мин аларны күзәтергә бик яратам. Балыкларны көн саен ашатырга кирәк. Мин аларны махсус азык белән ашатам. Балыклар суда яши. Кран суы чиста булсын өчен аларның суына менә шундый аквапротект салам. Су артык салкын һәм артык кайнар булырга тиеш түгел. Менә шуңа минем шундый термометрым бар. Аның белән суны күзәтеп торам. Һәрбер балыкның исеме бар. Менә булар алтын балыклар. Менә бусы арысланга бик охшаган. Мин аны арыслан дип атадым. Менә булар кызыл калфаклар. Аларның башында кызыл бүрекләр бар. Балыкларның үз өйләре дә бар әле. Менә бер өй аларның карап рәвешендә, ә берсе чын замок шикелле. Кайвакыт мин менә бу кечкенә замкны да куеп алам әле. Ә бу тоткыч беләсезме нәрсәгә кирәк? Балыкларның суын алмаштырганда, балыкларны икенче бер савытка салырга кирәк. Һәм аларны менә бу тоткыч белән тотып алам. Әлеге менә шулар. Ә синең өеңдә нинди дә булса җанлык яшиме? Безгә шул хакта язып җибәр. Һәм без сиңа кунакка килеп шуны төшерербез. Пока-пока, киләсе очрашуларга кадәр.